Илдәге һәм республикадагы вазгыятны истә тотып, Татарстан мөселманнары дини нәзарәте коронавирус таралуны кисәтү буенча тәравих намазыны бары үй шартларында гына укырга мөмкин булуны хәбәр иткән иде. Шулай итеп, бу төр намаз Мамадыш мәчетләрендә дә укылмады. Әлеге карарны 23 майга яки башка карар кабул ителгәнчегә кадәр гамәлдә дип санарга кирәк. Мәчетләребездәге шикләүләр, җомга намазлары әлбәттә укылмый дип без инде хәбәрләрне бирдек. Шулай ук менә хәзер тәравих намазы буенча берничә кеше булса да укыйкмы әллә дип инде, әмма шушы шикләүләрне үтәү дә ул да дин. Кайбер кеше әйтә, диннән гел ерагая бетмибезме дип. Менә динебез һәрбер вазгыятькә үзенең җавабы бар. Менә шушындый вакытта безнең өйдә торуларыбыз күпкә хәерлерәк, һәм гаиләләребез белән бергә калуларыбыз хәерлерәк. Рамазан айы якынлашканда халык арасында ифтар мәҗлесләрен уздырып булырмы икән дигән шиктә барлыкка килгән иде. Район мөхтәсибәте күп санлы кешеләр катнашында мәҗлесләр үткәрү туктатылды. Әлеге мәҗлесләргә ифтарлар да кертелә дип белдерде. Район мөселманнарының күп кешелек ифтарлар уздырмый, мәчетләргә намазларга бармый да бер-берсе белән аралашу, вәгазьләрдә катнашу мөмкинлеге бар. Алар барысы да онлайн рәвештә социаль челтәрләрдә трансляцияләнәчәк. Үзебезнең танылган социаль челтәрләрдә һәм шулай ук Мамадыш мөхтәсибәте дигән Инстаграмда безнең Илһам Гали дигән безнең яктыртылып бара торган ни бар бит инде, анда шулай ук башка шушындый нинди мөмкинлекләр бар. Без аларны инде менә мәхәлләнең үзенең мөхтәсибәтнең үзенең сайтлары бар. Алар ашадагын без шушы очрашуларны, видео очрашуларны дип әйтик, сорау-җавапларны биреп бара торган булабыз. Иншалла, конкурс турында да менә әле фикерләшәбез, ул конкурсларында уздырырбыз дибез. Гөләмәләр шурасы нисап, фитр һәм фидия садакалары күләмнәрен дә билгеләде. Закат түләү өчен дин әһелләре нисапны 280 мең сум күләмендә дип исәпләп чыгарды. Фитр садакасы түләү өчен нисап күләме 22 мең сум. Фитр садакасы күләме арпа белән исәпләнгәндә 100 сум, йөзем белән 600 сум. Моннан тыш сәламәтлегенә бәйле рәвештә ураза тоту мөмкинлегенә ия булмаган һәм аны башка вакытта да каза кылып үти алмаучылар өчен тотылмый калган һәрбер көн өчен 200 сум күләмендә фидия билгеләнде.